Кел, сәгать алга дәшә. 1, 2, 3, 4, әйдә дәрескә. Соберемся вместе, мы друзья. Будем поусерднее даже муравья. Тик-так, часики идут. Раз, два, три, 4 на урок зовут. Тизрәк җыелыйк та дуслар бергә. Өйрәник татар телен, әйдә. Сәлем кызлар, малайлар. Мин бүген үзем генә. Olmaz da olsu da sizin белән бергә Шаян ТВ-ны карыячаклар. Мин дәресне башлыйм. Дусларым, татар телендә к һәм г авазлары ике төрле әйтелә. Рәсемгә карагыз әле. Бу нәрсә? Бу кул. Бу кем? Бу кыз. Без кыз, кар димибез. Х авазын калын итеп әйтәбез. Кыз, кар. Менә күл. Кыз сүзләрендә нишкә к авазын әйтәбез. Әйдәгез бергәләп укыйк әле. Кул, күл. Кыз, кыз. Авазларны дөрес әйтеп сөйләшик, дуслар. Өйрәник татар телен, әйдә. Шулай ук гыны да ике төрле калын һәм нишкә әйтеп укып була. Агач дип укыйбыз. Агач дип түгел. Бергәләп укысак, барсын да аңларсыз, дусларым. Күбәләк, коңгыз, кәбестә, кабак, кырмыска, кәлтә. К авазын калын һәм нишкә әйтеп укыдык. Дәвам итәбез. Гөл, агач, гөбәдия, карлыгач. Г авазы да калын һәм нишкә укыла. Онытмагыз. Өйрәник татар телен, әйдә. Бүгенгә соңгы бирем, дусларым. Сезгә төшеп калган хәрефләрне язарга кирәк. Бу гөмбә. Г нишкә әйтеп әйтелә? Ө кирәк. Күркә. У. К нишкә әйтелә? Карга. А хәрефен сайлыйбыз. Г калын әйтелә. Суган. Шулай ук А хәрефе кирәк. Өйрәник татар телен, әйдә. Дуслар, аңлагансыздыр инде. К һәм г авазлары калын һәм нишкә әйтеп әйтелә. Әйдәгез яңа сүзләрне тагын бер кабатлыйк әле. Күбәләк, коңгыз, кәбестә, кабак, кырмыска, кәлтә, гөл, агач, гөбәдия, карлыгач. Өйрәник татар телен, әйдә. Дусларым, дәрес тамам. Туган телебезне яратыгыз. Туган телдә дөрес сөйләшик. Сау булыгыз. Кел, сәгать алга дәшә. 1, 2, 3, 4, әйдә дәрескә. Соберемся вместе, мы друзья. Будем поусерднее даже муравья.